بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлық мақтаулар жерлеріне ve көклеріне yoqtan бар қылушы Аллах Раббыбызға болсын. Салават шарифлеріміз Пeygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ге. Sizге инде muhterem din kardeşlerim Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi bulsa idi. Resulümüz Ekrem aleyhisselam'ның turmuş gün көрішін көз алласақ, ул ил башлыгы буларак та, гаилә башлыгы буларак та, әти буларак та, иптәш буларак та, сәясәтче буларак та, хәрби буларак та бар яктан безгә үрнәк була. Пәйгамбәребезнең холкы нинди иде дип сорагач, аның холкы Коръән иде дип җавап бирә Гайша анабыз, Аллаһыннан разый булсын. Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә дә "Ва иннәка ла'ала хулуқин газим" дөрестлектә син югары әхлак иясе дип мактауларын җиткерә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям бер хадис шәрифендә булай ди: Аллаһ Раббыбыз мине үзе тәрбияләде һәм бу нинди күркәм тәрбия булды ди. Сахабалар Пәйгамбәребезнең яшәү рәвешен, тормышын күреп бик соклана торган булалар. Анас ибн Малик дигән сахаба, Аллаһыннан разый булсын, мин Пәйгамбәребезгә 10 ел хезмәт куйдым. Бер дә ямсыз сүз әйткәнен ишетмәдем. Бу эшне ник булай эшләдең дигәне дә булмады дип җавап бирә. Пәйгамбәребез күршеләрен хөрмәт итә, олыларга, кунакларга ихтирам күрсәтә, авыруларның хәлен белеп, Аллаһ Раббыбыздан шифа сорый, үлгәннәргә һәр даим дугада була торган була. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям факирлекне дә, ачлыкны да күрә, сугыш афәтләрен дә күрә, туганнарының, якыннарының, хәтта балаларының да үлемен күрә. Әмма һәр вакыт сабырлык кыла. Алдагы тормышка өмет багылый, оптимист була. Инде безгә Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямның тормышын үз тормышыбызга салып, бу фани дөньяда килгән сынауларның Аллаһның тәкъдире икәнен аңлап, Аллаһ Раббыбызның юлында тырышлык күрсәтеп, күршеләребезгә, туганнарыбызга, якыннарыбызга, белгәннәребезгә ярдәм күрсәтеп яшәргә кирәк. Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә үзенең юлында тауфик, хидаят ва истиқамат бирсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатуху.